Сәлем малайлар һәм кызлар. Ниһаять, ТМА программасы янәдән эфирда. Сез дә сагынып беткәнсездер дип уйлыйм. Шуңа күрә телеэкраннар каршына иркенләп төзелешеп утырыбыз да башлыйбыз. Яңалыклар да сезгә әзерләгән кичкенә генә сюрпризлар да бар миндә. Тик барысын да үз вакыты белән таныштырырмын. Атнаның соңгы яңалыклары түбәндәгеләр. Гүзәл Уразова белән Илдар Хәкимов гаиләсендә балалар тавышы тагын бергә артты. Салават Миңнеханов үзе белдерүенчә, чираттагы шедевраль клибына кастинг үткәрә. Җырчыларның эксперименталь образлары, артистлар ничек итеп отпускларын үткәргәннәр, җылы төрки якларыннан туры студияга Мөнир Рахмаев киләчәк. Йолдызлы гаиләдә тагын бер йолдызлы бала барлыкка килде. 20 август көнне төнге 3нче яртыда Гүзәл белән Илдарның икенче кызлары дөньяга аваз салды. Әйе кызлары, чөнки яшь әти белән әнинең беренче балалары да кыз иде. Беренче кызларның исеме Эллари булса, икенчесенә исемне уйларга өлгермәгәннәр әле. Бәлки малай көткәннәрдер. Шулай да Илдарның Камилә исеме кушасы килә икән. Бәлки безгә дә исем уйлап караргадыр. Үзегезнең идеяларыгызны TMTV каналының ВКонтакте официаль группасында язып калдыра аласыз. Үзегезнең вариантларыгызны Илдар белән Гүзәлгә үзем җиткерермен. Бәлки сез уйлап тапкан исем аларга күбрәк ошап, алар шуны кушарлар һәм сезне дә буш калдырмаслар әлбәттә. Тормыш яме, яшәү тәме балаларда икән бит. Бәхет шатлыгыбыз булып, балам тизрәк үсеп җит. Җан җылымны тоеп яшим, сизәм йөрәк тибешен. Сөю сәгъдәт бакчасыннан, Ходай биргән җимешен. Җан җылымны тоеп яшим, сизәм йөрәк тибешен. Сөю сәгъдәт бакчасыннан, Ходай биргән җимешен. Салават Миңнеханов чираттагы клибын әзерли. Хәтерләсәгез, иптәш Миңнехановның Диңгез ярында дип аталучы клибы Татар җыры фестивалендә иң яхшы танцеваль проект дип табылган иде. Соңрак Хыял кызы җырына төшерелгән клипта Татар җырында иң яхшы клип номинациясын ала. Онытма мине җырына төшерелгән картина татар клиплары төшерү стереотипларын гомумән икенче якка бара. Һәм әлбәттә Татар җырында һәм Татар Music Award премиясендә иң яхшы клип дип табыла. Халык Салаваттан һәр яңа клипны ниндидер мөгъҗиза көткән кебек көтә. Һәм менә ялгызлык арада дип аталучы җырына да клип төшерү буенча әзерлек эшләрен башлап җибәрде җырчы. Үзе белдерүенчә, ул бу эшкә бар тик үз эшләренең профессионалларын гына тартачак. 3 сентябрь көнне кичке 7дә Казанның театр клубында төп рольдәге кызларга кастинг уздырылачак. Кастингка жюрида клип режиссеры Айдар Габдрахманов, клипның продюсеры Рәсәйнең 100 танылган диджейлары исемендә булган диджей Оз, тагы берничә танылган диджей Зөләйлә төркеме Салават Миңнеханов үзе һәм мин булачакмын. Кастинг барышында махсус репортаж төшереп, 2 атнадан ТМА программасында күрсәтәчәкбез. Игътибар белән күзәтеп барыгыз. Кастингта катнашырга теләгән кызлар портфолиоларын җыеп Салаватның үзенә контактта яза алалар. Кызлар һәрберегезнең Салават Миңнехановның яңа клибында төшергә шансы бар. Үзеннән кичкенә генә киңәш, Салават елмайганны ярата. Елмаеп төшкән фотоларыгызны җибәрсәгез, шәп була. Тәүге тапкыр яула, ышандыр син кирәге, өмет уя турда дәлил китерсин миңа. Онут булган барны яңа тормыш бу көннән тик никадәр һаман шомлы китми күңелдән йөрмә ялгыз, син адашып, һәр төн үтәдер саташып, искә алма бергә чакны бу эшләкле. Солгын күзләр кабат каршы алды, ялгызны карада. Туңган йөрәк дәшми, алмый башка, ышанмый атларга. Тузган хисләр моңсу, арган уйлар биләп алды безне. Ялгызлык арада, ялгызлык арада. Шушы көннәрдә Татарстанга Италиядан танылган стилист килеп төште. Мин шул стилист янына җырчы егетләребезне алып барырга булдым. Яңа имидж берәүгә дә комачауламас кебек тоелды миңа. Нәрсә килеп чыкканын хәзер күрербез.
Ринат Рахматуллинның чәчен икенче төскә буяп, яңа прическа ясагач, бер 10 елга яшәреп киткән сыман булды. Бәлки чираттагы концертта да шулай чыгыш ясар. Илнас Сафиуллин Beatles төркеменең фанаты икәнен беләбез. Шуңа да стилист аңа шуларны кына ошаганрак образ ясады. Гитарасын күтәреп шушы килеш сәхнәгә чыкса, кызлар кабул итәрме, белмим, ләкин эксперимент уңышлы чыкты бугай. Мурат Гайсинга җирән төс килешә икән. Бу килеш ул ниндидер Мексика егетләренә ошап китә. Булай булса, Татарстанның халык артистын алганчы Мексиканың атказанган җырчысы исемендә биреп куймагайлары. Дөресен әйтим, Раяз Фасыйховның прическасын стилистка үзем киңәш иттем. Күптән Раязны озын чәчле блондин итеп күрәсем килгән иде. Рәхәтләнеп көлдем. Өенә кайткач хатыны танығандырмы, белмим. Коллегам Булат Бәйрәмовка радионың зорысы дип әйтергә була хәзер. Чым-кара көдрә чәчләр, сызылып киткән кара мыек, мондый егетләр турында җырларда гына җырлыйлар. Үземнең прическа миңа бер дә ошамады. Үзем ял иткән арада татар эстрадасының җырчылары ничек һәм кайда ял иткәннәре кызык булды миңа. Шуңа беренче эш итеп контактка кереп киттем. Равил Нуриев җәйнең 2 атнасы Испания һәм Франциядә үтеп киткән. Барселона, Коста Брава, Франциянең көньягыннан фотоматериаллар көнендә үк артист тарафыннан контактка кертелгән. Алина Шеребҗанова җәйдә Азиядә ни эшләп йөргәндер түгел генә әйтә алмыйм. Шулай да Тыва республикасында баланнарга утырып йөрү Алинәгә ошаган булырга тиеш. Ә менә Алина Сафиуллина ял итәргә еракка бармаган. Үзебездә Алабугада. Патриот Алинәгә алкышлар. Булай булса, 2нче елга Питрәшкә барып кайтыр. Илдар Әхмәтов ял иткән. Бу факт, ләкин кайда? Моны ачыклау өчен фотография астындагы комментарийларга күз салдым. Рәсәй буенча икән. Дани Закиров җәйге курортын Кирзитекләрдә 28-949 хәрби частьтә уздырган. Армиядә егетебез. Аның ялына көнләшмим. Татар музыкаль авангард премиясының чираттагы номинациясын һәм аның катнашучыларын тәкъдим итер вакытта җитте дуслар. Аңа кадәр үткән атна номинациясын искә төшереп үтик әле. Үткән программабызда иң яхшы видеоклип номинациясын игълан иткән идек. Номинантлары Гөлназ Султанова бүләк итәр иде. Gül çiçekler tözer idi, yefek matör çeşlerine. Равил Нуриев Син минем янымда. Минем янымда бар дөнья күлле хәзер. Мин бөтен дөньяны кошарга әзер. Син минем янымда. Айрат Сафин яшә җирдә эз калдырып. Яшә җирдә эз калдырып, эзләрең суынмасын, булган вәмәлләрең. Инҗива мизгелләр. Ә бүген тәкъдим ителәчәк номинация иң яхшы альбом. Һәм аның номинантлары: Айрат Сафин һәркемнең үз язмышы. Яшә җирдә эз калдырып, эзләрең суынмасын, булган вәмәлләрең. Илмир Нагимова Ярат Димин. Ярат димим, көтемим, өметләнемим, хәлемне дә белмәделәсәң җитә. Ләйсән Гимаева Яшәү бәхет. Килдек без җиргә, уфтанып яшәү нигә соң нигә, яшик сөенеп туган һәр көнгә. Ленар Сайфиев Күтәм. Йокыга талганда, көтәм сине көтәм, уянып барганда, көтәм сине көтәм. Яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирүдә сез дә катнашыгыз. Чөнки һәр номинантның язмышы нәкъ менә сездән тора. Номинантларга тавыш бирү өчен 1131 номерына ТМА сүзе белән башлап, катнашучының номерын язып SMS җибәрегез. Алдагы атналарда игълан ителгән номинациялар өчен тавыш бирү әле дә дәвам итә. Алар өчен тавыш бирергә онытмагыз. ТМА премиясе һәм номинантлар турында тулырак мәгълүмат белү өчен ВКонтакте группабызга һәм сайтка рәхим итегез. Бу кунак егет безгә күптән киләсе иде инде. Я гел эшләре чыгып торды, я ял итәргә Төркиягә китеп барды. Менә ниһаять бүген койрыгыннан тотып студиягә алып килдем мин аны. Каршы алыгыз Мөнир Рахмаев. Төшләремдә мин күрәм сине генә, йолдызларга без икәү менә сукмаклар салып, айның нурларыннан тирбәләбез без сөю моңнарыннан.
Яратам сені күліп әйткен сөзіңді Сағынуларға дейін төзе алырмын мекен Ұшырашу күнін мен өзіліп күтем Яратам сені айдай тулы yüzіңді Яратам сені күліп әйткен сөзіңді Сағынуларға дейін төзе алырмын мекен Ұшырашу күнін мен өзіліп күтем Ниһаят үзенең нурлы йөзләре белән Тыма программасында Мөнир Рахмаев та барлыкка килде. Беренчедән, килгәнең өчен зур рәхмәт, Мөнир. Бик зур рәхмәт. Хайран озак чакыргалап карадым инде син, әйме? Син теге атнада килергә тиеш идең, ләкин теге атнада син килә алмадың. Чөнки син булдың Төркиядә булдым мин. Төркиядә. Төркиядә. Күрәсең, ничек итеп кызынып, Шундай матур гына, елмаеп, шундай костюмлар матур гына алдым анда, әйбәт булды вообще. ял итеп кайткансың, күрәсең. Әйе. Димәк, күпме булдың син анда? Бер атна булдым. Бер атна. Бер атна булдым, рәхәтләнеп ял иттек, шундай рәхәтләнеп йөрдек. Су кыйындык. Рәхәтләнеп. Һәм әлбәттә инде төрек кызлары белән танышкансыңдыр. Юк инде. Юк, син ял иттек дидең, әйме? Ял иттек. Иттек булгач кем була инде бу? Фатым белән булды. О, яңа беләсеңме, хәзер ярты, менә безнең каналны караучы ярты кызлар хәзер телевизорны сүндереп куйдылар. Була торган хәл, алдан гафу сорыйбыз. Димәк, синең әле моңа кадәр Мөнир булган бар иде шундый сәяхәтләрдә, башка илләрдә, курортларда, Төркиядән тыш. Юк, мин менә балачакта булган идем Анапада. Лагерьдә инде булган идем, ике мәртәбә. Менә Вакыт әле эшләп үсмәгән иде. Булган идем, сәлам хәлләр ничек. Менә шундый булдым. Бер ике мәртәбә барган идем, ни Кара диңгезгә. Кара диңгезгә. Менә граница буенча булмадым бер кайда. Менә әле генә Төркиядә булдым. Әле генә Мөниргә иштек, әйбәт кенә нормаль иттереп, менә. Әле генә Мөниргә виза биргәннәр алайса. 10 ел буе виза ала алмаган Мөнир. Ниһаят виза биргән. Юк, анда виза кирәкми, анда бит кирәкми, загранпаспорт 10 елга әйбәт була. Загранпаспорт бар инде. Нормаль. Алайса Америкага бәлки бергәләп барып кайтырбыз. Алла берсә. Түркиянең кайсы шәһәрендә булдың? Кемер шәһәрендә. Русча Кемерово дип яңгырый инде. Кемерово. Кемерода булдым. Кемерода булдың. Нинди гомумән, нинди фикерләр калдырды сине Төркия? Төркиядә менә хәзер бит ул тренд, димә. Кемнән генә сорама, Төркия диләр. Хәзер күп кеше элегрәк үзләре булмаган якларга барырга тырыша. Таиландтыр, Египет, Төркия инде ул, беләсезме, классика. Классика хәзер 3 сәгать уже анда ял. Һәм гомумән Төркиядә булырга тиешме менә? Гадәттә ял итәргә уйлаган кеше Төркиягә барса әйбәт буламы? Яисә башка шәһәрне сайласынмы, башка илне сайласынмы? Юк, беренче мәртәбә Төркиягә барырга әйбәт була. Күрергә, хәтта ял итәргә аннарсың инде менә Төркиядән соң без Алла бирсә, менә миңа Франция бик ошый. Беләсеңме, бу Мөнирнең фикере микән, Мөнирнең хатынының фикере микән? Минем. Синең фикер. Әйтәләр бит менә мечта сбывается. Газпром. Хәзер өйләнү турында бераз сөйләшеп алыйк. Димәк, син әле ничә яшь Мөнир? 24. 24. Син 24 яшьтә өйләндек. Без әле никах укыттык әле, хәзер әле генә. Никах инде ул өйләнү дигән сүз, хатынлы булу дигән сүз, әйме? Син бу фикерне озак уйлап йөрттеңме? Менә үзең иҗади кеше буларак, өйләним микән, юк микән дип. Әллә исә менә күрдең хатыныңны, әйме? Йөргән кызыңны, Аделяны. Күрдең, беренче караштан гашык булдың һәм 2-3 айдан соң инде чык миңа кияүгә дип тәкъдим ясадыңмы? Юк инде, анда без аның белән 1 ел йөрдек, бергә кешене бит алырга кирәк. Biz anda Karakterin olmalı kerak. Şol turunda. Менә анларсың инде шул нигә килдек дә инде торырга, бергә торырга инде. Әни белән әтәләр инде менә шулай улым. Бергә турма турды. Никах кирәк. Никах укыттык. Менә хәзер әле генә менә хәзер бергә торабыз. Ну, бытовуха анда бытовые неләр бар инде анда. Семьяда әлбәттә инде соусаба ватылны тутырмый. Глажканда, посуда буенча, уборка буенча анда монда минем эшләпәләр анда монда валяет, анда монда. Бөтен неләрне не җыштырга кирәк. Менә хәзер җыштыру дидең дә син нимә? Плюсы һәм минусының өйләнүнең. Менә мин әле үземне өйләнергә иртә дип саныйм. Менә хәзер син миңа аңлатып күрсәт, ни өчен мин өйләнергә тиеш, яки ни өчен мин өйләнмәскә тиеш? Плюслары һәм минуслары. Өйләнү тормышны. Торопиться кирәкми? Ашыгырга кирәк. Ашыгырга кирәкми. Чөнки бу бик шундый юл, шундый
ничек әйтергә, тормышка керәсең шундый Зур тормышка. керәсең, шуңа күрә уйларга кирәк. Плюслары нәрсә? Плюслары нәрсә? Нәрсә әйтәсең? Плюслар юк. Плюслар юк. Юк плюслар. Менә Мөнирнең квартира буенча, фатир буенча ташланган эшләпәләрен җыеп кую, Мөнирнең киемнәрен ütüкләп шкафка тыгып кую, Мөнирне концерттан кайтканда тәмле ашлар белән каршы алу. Плюс түгелме бу? Юк, плюс түгел. Чөнки без бит гастрольләр буенча җөрибез, анда-монда җөрибез. Өйдә бик не редко. Була мен киләм дә йокларга ятам, яңнан да йокларга ятам. Аннан соң иртән торам да, әзер кенә ашыйм да, аннан тагы китәм. Менә ашыйсың, хатын пешергән ашыйсың бит. Пешерә. Плюс, бер плюс булса да таптык, Аллага шөкер. Ашыйм, әйбәт, плюс бик не иде, Тынычлык. Аны юк. Әйбәт кенә. Чиста, менә бара, утыра. Менә бит. Нормаль итеп менә. Анда җаем да нигә диванга утырам да, җаеп утырам да. Намаз укыйсың. Намаз укымыйм, конечно, но әзрәк кенә шундыйларны Ышанасың, дуаларны беләсең. Бик ышанам аңа, Аллага. Менә хәзер иң зур минуслар өйләнү тормышында. Иҗат кешесе өчен. Менә без хәзер сөйләштек, димә, өйдә сирәк булам дидең син, ниме? Менә мин дә үзем иҗат кешесе буларак, һәм гастрольләр, һәм өйләнгәчтен хатын сине бик сирәк күрә. Менә әлбәттә бу узгыш тудырмый калмыйдыр. Син стабильный түгел, өйдә һаман күренәсең. Шул турында бу минуслар, ул бар недоверие. Разна ышану. Без бит артистлар шундый, без бит кешеләр буенча җөрибез постоянно. Кызлар парыйлар. Яңа шәһәрдә. Шуңа күрә менә өйләнү буенча күп тавыш шуңа чыгадыр гаиләдә. Күп тавыш бер шуңа чыга. Сплетнялар анда бар бит әйтәләр. Әйтәләр менә шулай була, менә Маринада бер кызны кочаклаган. Мине кочаклама, бу беләсең. Заразно. Кочаклаган, ана. Ул кочаклау дигәнне әле берсе сөйли, Мөнир үбешкән бер кыз белән. Тегесе әйтә, анда уже бик не, әйбәт кенә, нормально. Менә шуңа күрә өйләнү һәм безнең эш иҗади безнең иҗади профессиясе бик не, алар бармыйлар бергә. Авыр, икесен бергә алып барыр. Недоверие бара, поэтому бик не авыр миңа шул. Менә синең бит сайлаган хәләл җифетеңдә үзе дә шулай шушы иҗат профессиясе кешесе. Иҗатчы кыз ул безнең, име? Шулай безнең Венера хатында укыды бугай. Укый әле дә укый. Ничәнче курска керде? Менә беләсеңме, бер генә минус плюс бар аның өчен. Бергә укыган кызларын, әнә 3нче курстан уже кияүгә чыкты дип. Хәтер бераздан көнләшеп тә куйганнардыр, име? Ләкин шул вакытта үзе дә иҗат кешесе булгачтын, син аңа үзең ничек карыйсың? Аның да әлбәттә теләге бардыр, каядыр җырларга, каядыр барырга, иҗадын үстерергә. Син менә аңа өйләнгәчтен әйттеңме? Сөйләшү булдымы сезнең? Гаиләдә ике иҗат кешесе булгачтын, мин генә гастрольләргә йөрергә тиеш, син хатын буларак өйдә утырырга тиеш. Әллә син аңа шулай шушы профессиясында иркенлек бирдеңме? Ярым менә мин гастрольләргә йөрим, концертка йөрим, димәк син дә йөри аласың дидеңме? Шул турында шундый сүзләр булган иде, сөйләшү шундый булган иде. Ул шундый сферада булмаска тиеш түгел. Демәк, әгәр дә гаиләдә бер җырчы бар икән, бухгалтер булсын, экономист булсын. Экономист, анда администратор, анда салон красоты, анда менә шундыйлар анда булсын. Хәзер әкренләп күчик без иҗат тормышына. Син гомер буе җырлап йөрергә җыенмыйсың дип аңлыйм мин. Әллә исә юкмы? Син 60 яшьтә кәнәфидә утырып, үзеңнең 60 еллык бенефисыңны иҗат кичәне утырып, Мөнир Рахмаевның иҗат кичәләре. Сен булсам, Алла берсә, булыр. Артист халкы бер кемгә дә сер түгел, артист халкы бүген бәрер аның кадәр картайган көннәрендә виллаларда утырып, Испанияларда коктейльләр эчеп утырырлык акча эшли алмый. Ничек кенә карама, бу татар эстрадасын алсаң инде, әйме? Рус эстрадасы аналогиясе белән карыйм, күп кенә җырчыларның үзләренең шәхси бизнесы бар, әле җырлау белән тыш аларның рестораннары була, клублары була. Алла берсә менә акча җыйсам, анда инде Алла берсә кем белә, может, анда не ашырмын да, анда красоты ресторанда ашырмын әле. Не, әйтәләр бит, самган исән булырга. Хәзер беләсеңме, бердә көтмәгән сорау бирәм сиңа, гомумән, иҗатта түгел, тормышта түгел. Күз алдыңа китер, син Супермен булдың. Син менә шундый костюмнар белән Супермен. Име,
нәрсә эшләр идең безнең халык өчен Супермен буларак? Супермен бит ул һаман яхшы эшләр эшләп йөри. Һаман нәрсәдер булыша. Менә бүгенге көндәге проблемаларны бер анализлап ал да, име? Супермен буларак нәрсә эшләр идең син? Менә хәзер күбесе пробкаларда тора, име? Анда-монда юлларны әзрәк кенә Күз алдыгызда? Машиналарны әзрәк кенә шулай күзәтеп. Менә кичә бик күпне су булды. Кичә адам батты. Батты. Менә булсам, алар машиналарын ярдәм итеп аларны теге береккә. Мен аңладым аны, Мөнир Супермен кебек очып килә дә. Син кая барасың бу компрессорында? Мин Азинага. Киттек. Башка Азинага барасың. 100 сум. Син. Яисә Мөнир Рахмаев очып бара, мине туктаталар. Куда дип сорыйны? Азинага. 2 сум. Киттек әйдә. Супермен таксист. Яри бу глобаль проблема, әйе. Бәлки тагын берәр проблема бардыр. Син Супермен буларак булышырга. Глобальрак проблема юкмы? Глобальрак менә хәзер Сириядә анда менә шундый ниләр бар бит анда. Сугышлар? Карыйм хәзер шул ниләрне как-то успокоил бы менә әзрәк кенә шундый ниләр. Мен юк, син беләсең Сирия президенты янына килер идең. Браток, син бераз тынычлан әле. Әйдә, утырып сөйләшик әле. Шулай итеп шишер идең проблеманы. Юк анда бит хәзер ни анда bütün ниләр өйләр анда bütün ниләр бит алар ни булышыр идең шушы әзрәк кенә шулай ниләр экономиканы күтәргән аңлашылды. Шуннан соң ярдәм итим итәр идем карт әбиләргә. Аларга ничек итеп ярдәм итә алабыз? Супермен Мөнир. Алар бит инде ни алар бит бакчада әзрәк кенә ни шундый ниләр ярдәм итер анда монда килдем дә анда әзрәк кенә ярдәм иттем. Аннан соң тегәбегә киттем ярдәм итәргә. Аннан соң мин хатан килдем ярдәм итәргә. Аның ни помидорларын әзрәк кенә ни. Бу Гайдарның Мөнир его команда хикәясен искә төшерә миңа. Юллардан очырып кына чыгарга, бакча казып алырга тиз генә. Супермен тиз эшли. Бик шәп фантазиялар минемчә. Мөнир, яңа образ күрәм. Менә миндә дә яңа образ. Яңа образ минем әйе. Менә башта миңа әйт, ничек яңа образ? Бу образ шәйбәт менә. Махсус стилистлар эшләде. Ике йөрәкле кеше, ни крокодил кебек әйе. Синең образыңа килгәндә, әле бу, не беләсеңме, син бер ара сөйләштек без синең белән. Син яңа фотосессия атайдың альбомга? Ясадым әйе. Һәм шунда син миңа әйттең, мин хәзер яңа образ сайладым, үземнең классикадан бераз киттем. Менә шушы яңа образ. Әйе, бу минем яңа образ, бу беренче костюм. Минем әле ни 9 костюм яңа бар. Әйе, менә шулай. 9 костюм? Әйе, 9 әйе. Сиңа премия бирделәрме әле? Юк, инде үзем алдым. Акчаны алам әле. Әйе, менә шулай 9 костюм минем бар, магазинлар ни bütün ниләрне алдым. Бик матур шундый магазинда. Үзең син стилист белән эшлисеңме әллә? Юк, мин үзем эшлим, үзем шул турында уйлыйм, үзем менә йөреп магазиннар буенча йөрим. Сен күрдек без магазиннар буенча йөргәнне клиптар булай итеп. Хәтерлибез без аны клиптар күргәнгә. Менә кардинально үзгәрттем дидең син стилне, ләкин менә бүген мин нәрсә күрәм? Шул ук синең традицион. Юк, эшләпә инде китминде, кая китә ул? Менә шундый сорау тула безнең телевизор караучылардан. Әллә Мөнир Рахмаев чыннан да теләшми икән әллә диләр. Юк. Нәрсәгә һаман киеп йөри ул үзенең? Юк, теләш түгел, менә салам хәзер менә караз, минем монда башларым әйбәт, нормаль, чәчләрем бар, әйбәт. Менә бу стиль, бу образ. Бу минем образ, стиль халыкка ошый һәм менә инде ул бик не запоминающий. Алар татар эстрадасында икәү генә, Мөнир Рахмаев һәм Асаф Валиев. Юк, яки икенче төрле. Алар татар эстрадасында икәү генә калды. Мөнир Рахмаев һәм Асаф Валиев. Саклагыз аларны. Бар бит тигрлар турында. Уссурийский тигрлар турында сөйләр бит. Бу образдан син кардинально китергә җыенмыйсың алайса. Юк, бу минем образ, Алла бирсә, менә постепенно инде хәзер ни шундый строгий стильгә киттем әзрәк кенә, әйме? Менә хәзер менә шулай янарсың, соңрак менә шулай булды. Аннан соң Боярскийның кебек мондый эшләпәләр, кара эшләпәләр булып китләр. Аннан соң теге дачага йөри торган мондый салам эшләпәләр зур. Аннан соң гүмбә шикелле эшләпәләр. Әйе, шулай да. Үскәннән үсә. Самбрейролар анда шундый нормальный. Бүгенге көндә ничә эшләпә бар синең гардеробта? Анда хәзер уже 30 бардыр, 30. Но минем бит ни эшләпәләр бар, алар бит ни картаялар. Картаямыни соң эшләпә. Картайып китәләр, мин аларны әзер кенә ни шкафка анда шундыйрак ни. Юк, картайса да алар бит синең коллекцияда. Димәк 30-га якын эшләпә бар. Менә булмадымы синең шундый фикерләрең, теләкләрең, идеяларың шушы эшләпәләрне, әйтик бер 15 елдан соң
недер бер аукционда. Хәзер бит мода аукционда. Ясыйбыз ала берсә, шул мен шул турыда тоже уйлаган идем. Аларны шундый матур гына стразлар белән матур гына андай. Моны Сергей Зеле сатып алачак. Шундай стразлар белән ясарга, анда тегергә, туда менә матур гына әйтергә һәм ни. Каврый уйрам ди. Шулай да ярый, шулай да. Менә Мин күз алдына китердем ул. Беләсеңме, теге саталар бит лот. Беренче лот. Мөнир Рахмаевның 2007 елда Татар җыры фестивалендә откан эшләпәсе. $500 беренче бәясе. Шулайрак. Шулай. Менә шулай ук коллекцияда эшләпәдән тыш бер нәрсә җыясың. Әле генә Төркиягә барып кайттың, син сувенирлар алып кайттың. Менә хәзер менә әйтәм, сувенирлар турында менә мин бит программага килдем бит мен ни бүләксез килдем. Кунак бүләксез килмәдиләр. Мен бүләк. Неужели миңа бүләк? Мен бүләк белән килдем. Менә монда минем ни шундый ни бар. Монда ике ни слон. Бу нинди аналогия слон һәм мин? Юк, монда ике слон. Бу син, бу мин, ярар булсын. Дуслык. Дуслык турында менә мин Кемер шәһәрендә булган идем, менә шундый сиңа бүләк. Рәхәтләнеп өйдә чәй эчеп, кухняда холодильникка чәй куясың, только төшермә, ул может сонырга. Мин моны саклаячакмын, мин моны саклаячакмын. Менә сиңа, ой, бик зур рәхмәт. Бүләк шундай. Димәк, Минем хәзер ни благотворительством занимаемся, менә шулай. Димәк, әгәр дә ике слон кем ул дип сорасалар, Мөнир Рахмаев белән диджей ваз була. Хәзер бик зур рәхмәт сиңа шунда. Өметләнмәгән идем. Хәтта беләсеңме, шалтыраткач, мин уйлап куйдым, Мөнир бәлки миңа бүләк алып кайтыр дип, ләкин моның кадәр зур бүләк булыр дип уйламадым. Рәхмәт. Мөнир. Монда куеп торыйк, потом иншалла. Мөнир, коллекция турында сөйләшә башладык. Минем иптәш малай җыя, беләсеңме, элекеге акчалар, менә. Нумизмат дип атала бугай инде. Нумизмат акча җыючы кеше. Бәлки синдә эшләпәдән таштан шундый коллекциялар. Юк, минем шундый коллекциялар юк. Мин үземне киенергә яратам. Киемнәр бик шундый ни разнообразный киемнәр. Син аларны нишләтәсең ансын? Second hand кап бармыйсыңдыр? Юк инде, алар шкафта торалар. Мин аларны карыйм да аларны алам. 2015 перекладываю, менә тагын куям. 2015 елда Мөнир Рахмаев фатирыннан күченсә, менә әйтик бер бүлмәле фатирдан 2 бүлмәлегә. Димәк, кием куярга урын юк дигәнне аңлатам. Кием куярга урын юк, инде зуррак фатир. Шулаймы? Мин вообще киенергә яратам. Мөнир, без әкренләп шуны күңелле аралашу булды, чыннан да күп нәрсә синең турыда белдем. Тамашачылар белделәр. Шундый рәхәт аралашу. Мондый күренеш сирәк гадәттә минем программада. Һәм шуны гына әйтәсе килә, тамашачыларга әйт инде син аны яңа җыр сезонында Мөнир Рахмаевтан нәрсә көтәргә. Яңа бәлки биюләр, яңа хәрәкәтләр, бәлки үзеңнең подтанцовкага Cirque du Soleil алып килерсең. Син бит хәбәр чыккан саен, беләсеңме, нәрсә сиздем мин 2008 елда чыктың әле? 2007 ел нидә җырлаган ик, менә Йолдызлар фабрикасында. 2007 елдан бирле Мөнир Рахмаевның һәр елны менә бу фирменный сикрүе 20 сантиметрга артып барган. Димәк, менә сизгәнегез бармы сезнең? Мөнир сикергәндә 20 сантиметрга арта менә бу прыжок. 2013 елда ул прыжок тагын да зуррак булмасын икән? Алла бирсә, булыр. Нәрсә көтергә синнән? Бик күп яңалык була. Менә образдан башлыйбыз да, аннан соң биюләр буенча бик анда бик бу сюрприз инде кала инде, сюрприз. Кешеләр килер концертларга, карыйлар. Бу реклама була, нинди сюрприз булсын? Реклама. Менә бик матур җырлар, шундый романтик җырлар да бар. Булыр, Алла бирсә, менә хәзер язабыз менә. Дуэтлар бармы? Дуэтлар юк әле, но безнең Хәмдүнә апа белән хәзер дуэт язарга без язабыз Алла. Галигә барам әле. Мөниргә барам әле дип аталар. Галигә барып кайттым, Мөниргә барасы калды. Шулай да. Но ул бит шулай җырлый. Галигә барам әле, Галигә бармыйм әле, Мөниргә барам әле. Шулай. Сонниклар булмаячакмы үзеңнең генә? Алла бирсә, менә безнең март аенда без Ландышник Маҗанов белән без Алла бирсә бергәләп сольник концерт куябыз. Атаклы март мәшилләре уянган вакытта атаклы Мөнир Рахмаевның концертларын күрербез. Безнең шундый ул да мин дә танцевальный проектлар бит. Чөнки менә шуңа күрә без менә Алла бирсә әйбәт шоу күрсәтербез сезгә. Көтәбез Мөнир. Менә хәзер инде тапшыру ахырында син үзеңнең фикерләреңне, теләкләреңне безнең
телеэкраннар каршында утыручыларга җиткерә аласың. Кадерле дуслар, без сезгә бик зур рәхмәт. Сез карамагыз, шул турында мин үзем өйләндем. Бәрбер смслар языгыз, бәрбер шалтыратыгыз кызлар. Юк, барыбер мин сезне яратам, барыбер мин сезгә ни Иҗатым сезнең өчен. Сезгә җырлыйм, сезнең өчен җырлыйм. Мин сезне бик яратам. Сезгә истәлем исәнлек, саулык, гаилә бәхете. Сиңа да гаилә бәхете. Гаилә бәхете, рәхмәт. Һәм Алла берсә, менә киләсе сезонга сезне шатландырып, яңа җырлар белән, яңа образлар белән, яңа потанцовкалар белән сезгә Сезнең күңелләрегезне шатландырырбыз, күңелләрегезне сезне шатландырып, шулай итермен Алла берсә. Матур итеп җырлап, Сезгә бик рәхмәт. Кунакта булды, ТМА программасында кунакта булды. Төркиядән кызынып кайткан красавчик Мунир Рахмаев. Чега красавчик. Киләсе очрашуларга кадәр. Рәхмәт. Пока. Yılmayıp güle, sıkılanıp qarağan her bir күзгә Куеп бедрешәшен назлы сыйпап, бар дөньяны үзенә җәлеп итә. Эх, күрәле кызның бер дигәнен, аңа карап бар дөнья көләшә. Ай, нинди шибәр юктыр сиңа тиңнәр, нурлы йөзең сөеләшә. Эх, күрәле кызның бер дигәнен, аңа карап бар дөнья көләшә. Ай, нинди шибәр юктыр сиңа тиңнәр, нурлы йөзең сөеләшә. Әнә ул килә, күңел сөенә, сөеп багар диеп өмет итә. Белсәң иде шибәр шул карашың, күпләрнең йөрәгенә сир итә. Эх, күрәле кызның бер дигәнен, аңа карап бар дөнья көләшә. Ай, тиңнәр, нурлы йөзең сөеләшә. Эх, күрәле кызның бер дигәнен, аңа карап бар дөнья көләшә. Ай, нинди шибәр юктыр сиңа тиңнәр, нурлы йөзең сөеләшә. Килә, атлап өлгерә, без җырлаган дәртле матур көйгә. Нечкә нәзек билен шак уйнатып, егетләр күңелен җилкендерә. Эх, күрәле кызның бер дигәнен, аңа карап бар дөнья көләшә. Ай, нинди шибәр юктыр сиңа тиңнәр, нурлы йөзең сөеләшә. Эх, күрәле кызның бер дигәнен, карап бар дөнья көләшә. Ай, нинди шибәр юктыр сиңа тиңнәр, нурлы йөзең сөеләшә. Ай, нинди шибәр юктыр сиңа тиңнәр, нурлы йөзең сөеләшә. Ярый дуслар, сау булашыр чак та җитте. Икенче тапшыру көз көне генә эфирга чыгачак. Сез артык борчылмагыз, көз түгел, бер атнадан җитәчәк. Сезнең белән булды диджей Вас. Пока. Давай, это... Да, ну, только этот, вяло. Поярче. А ты можешь поострее? Еларсаны безне тогда уже. Еларсаны без... Так не получится, да? Оставь вот как ты пел, так, только поактивнее этот.
Поехали. Dünya bir basa Yıllar sınay bizine Yollar sınay Dostlar gider Yanda sınmazsa Biz bir yıldırıp Bulduk kirek şokta Bir şatlıkna Böldük onga da Jide şotta Basıp durgan şokta Dostlar dürüst yollarga Sen Ленар, это ядро. Ага, ядро. Все понял. Ядро там мелизматику не делает. Без бедер. Все, поехали. Без бедер. Все уже, запутался начал. Biz bir yıldırıp bulduk kirek şokta bir şatlıkna Böldük onga da jide şotta basıp durgan şokta Dostlar öttü dürüst yollarga Saat sanay ötüken günlerimni Eylenede dünya bir basa Yıllar sınay bizine Yollar sınay dostlar ki Yanda сынмасқа. Ленар, давай третий. А здесь уже на третьем эзерекный. Все понял. Рамиль, как тебе с мамой? Поярче. Ну, фальш берем. Фальш. Вот так нормально. Ну, пока Ну и фальши не особо нет. Ну, там надо. Фальши нет, все отлично. Потом еще раз один споем и все. Один раз споем и все. Последний куплет-припев. Четче, ярко, поехали. Поехали.